Кызыксынучан булсаң, күп белүчән булырсың дигән борынгы грек фәлсәфәчесе Сократ. Балалар кызыксынучан булып туа. Алар барысын да белергә тели. Сабыйлар барысын да туеп өйрәнә, күп сораулар бирә, эзләнә. Барысын да үз кулларың белән тотып, күреп өйрәнү мөмкинлеген үсеш нокталары проекты бирә. Ул авыл мәктәпләрендә укучылар өчен булдырылган. Проект нидән гыйбарәт? Бу хакта без бүген сөйләрбез. Бу белем дөньясы бүгенге программада. Иң яхшысы балаларга. Каргалы балаларын ни өчен заманча технологияләр белән шаккатырып булмый? Яшь һәм куәтле. Сокуры авылында укытучылар белән укучылар яңа белемнәрне ничек үзләштерә? Хыяллар чынга аша. Үсеш нокталары арча балаларына булачак һөнәрләрен сайлауда ничек ярдәм итә? Кыргыз районының 97 мәктәбендә үсеш нокталары булдырылган. Бу мәктәп каршында ачылган белем бирү үзәкләре. Аларда балаларны төрле белгечлекләр буенча әзерләячәкләр. Алар арасында цифрлы, табигый фәнни, техник һәм гуманитар юнәлешләр. Бары тик 5 елдан соң республикада шундый 500 үзәк ачылачак. Үсеш нокталары заманча мәктәп федераль проекты кысаларында тормышка ашырыла. Быел әлеге максатларга 155 миллион сум бүлеп бирелгән. Бу акчага заманча җиһазлар сатып алынган, мәктәпләрнең техник базасы яңартылган, укытучыларны да укытканнар. Без әлеге үзәкләрнең нидән гыйбарәт булуын белергә теләдек. Кечкенә сәяхәтебез Чистай районының Каргалы авылыннан башланды. Инкыйлабка кадәр биредә мәчет каршындагы мәдрәсәләр булган, соңрак алар халык мәктәпләренә әйләнгән. Авыл балалары арифметика, география, тарих фәннәрен һәм төрле телләрне белгән. Монда беренче укытучылар династияләре дә барлыкка килгән. Мәгърифәт миссиясен авылда хәзер гимназия үти һәм үз эшен яхшы гына башкара. Камилә Насибуллина гимназияның һәм белем бирү үзәгенең мөмкинлекләрен өйрәнеп кайтты. Каргалы авылы укучылары мәктәпкә гироскутерда килә. Хәер, бу гимназияны авыл мәктәбе дип әйтергә телдә әйләнми. Мондый инновацион мәктәпне шәһәр мәктәпләре арасында да эзләп табу кыен булыр. Каргалы гимназиясе авылның бердән-бер мәктәбе. Биредә 154 укучы белем ала. Мәктәп тулысынча кирәкле материаль-техник җиһазлар белән тәэмин ителгән. Сыйныфларда интерактив такталар эленеп тора. Алары да гади түгел, сенсорный. Химия сыйныфы лабораторияның киштәләре пробирка реактивлар белән тулып тора. Хәтта укучылар Менделеев таблицасының химик элементларын тотып карый алалар. Укытучы безгә лаборатория буйлап экскурсия үткәргән арада укучылар инде экспериментлар ясый башлаганнар. Физика сыйныфларында иң беренче булып өстәлдәге розеткаларга күз төште. Электр энергиясез нинди физика була аласың? Быел исә заманча мәктәп федераль проекты кысаларында мәктәпкә күп төрле заманча технологиялар кайтты. Гимназия базасында үсеш ноктасы федераль проекты ачылу нәтиҗәсендә балаларга заманча сыйфатлы белем бирү мөмкинлекләре киңәйде. Хәзер гимназия укучылары буш вакытларын телефон тотып сарыф итмиләр. Алар файдалы гаджетлар өйрәнү белән мәшгуль. Безнең балабыз мәктәпкә килгәндә мондый технологиялар әле юк иде. Быел гына барлыкка килде. Әлбәттә без бик шат, безнең балаларыбызның шундый мөмкинлекләре булуда. Киләчәктә аларның монда алган белемнәре, үзләренең һөнәрләрен сайларга да бик тә булышыр. Балаларны элек мәктәпкә уятырга да читтәрәк иде. Хәзер алар үзләре йөгереп мәктәпкә баралар. Мәктәпнең икенче катында балалар өчен ял зонасы булдырылган. Зур сыйныф укучылары монда шашка-шахмат уйнарга килә, ә менә нәниләрнең үзләренең уенчыклары бар. Алар интерактив конструктор ярдәмендә рәсем ясыйлар, үзләре музыка язалар. 9-нчы сыйныф укучысы Тимурхан Ахметов квадрокоптерлар белән күптән кызыксынган булган. Ул алар турында интернеттан мәгълүмат туплаган, YouTube'тан видеолар карап өйрәнгән. Ә хәзер квадрокоптерны кулында тотып торуына, аның белән эш итә белүенә ышанып бетә алмый. Мин мәктәпкә кергәндә мондый технологиялар белән эшләрмен дип уйламаган да идем. Минем киләчәктә видеосъемка белән шөгыльләнәсем килә. Шуңа күрә алган белемнәр минем киләчәктә бик файдалы була. Балалар тагын бер аеруча кызыксынып йөргән түгәрәк робототехника. Роботлары күп төрле. Берсе сызган юл буенча бара, икенчесе йөк ташый. Ә менә монысы нык сөйкемле. Роботлар белән эш итү балаларга күпме куаныч китерә. Балалар гына түгел әле, без үзебез дә эшебезне онытып, рәхәтләнеп уйнап алдык.
Гимназия белән 2005 елдан алып республиканың иң яхшы ел укытучысы бәйгесе җиңүчесе, иң яхшы ел директоры, бөтен Россия бәйгесенең республика этабы призеры Гөлия Дәүләтшина җитәкчелек итә. Гимназиянең 6 укытучысы Чаллы шәһәрендә урнашкан Кванториум технопаркында белем алган. Гөлия Дәүләтшинаның алдагы максаты шушы юнәлеш буенча белемен камилләштерү. Гимназиябызда үсеш ноктасы үзәге ачылу, мәктәпнең материаль техник базасын яңарту, укучыларның билим һөнәри билим дәрәҗәсен үстерү, укучыларга һөнәр сайлауда истәмә мөмкинлекләр ачылуга этәргеч бирә дип уйлыйм. Һәм шулай бүгенге көндә аларга бүгенге көн таләпләренә туры килердәй шәхес тәрбияләүгә ярдәм итә дип уйлыйм. Үсеш ноктасы проекты кысаларында тормыш иминлеге нигезләре, технология, информатика классларында ремонтлар ясалган, төрле җиһазлар кайтартылган. Моңа кадәр дә алдынгы мәктәпләр санына кергән Каргалы гимназиясе хәзер инде куып тотып булмас үрләргә җитә. Лоеш районының Сакури мәктәбе җирле тормыш үзәге. Мәктәп биредә туып үскән танылган якташыбыз рус шагыйре Гавриил Державин исемен йөртә. Шунлыктан гуманитар юнәлешләрдә аерым алганда телләргә зур игътибар бирелә. Мәктәптә төрле милләт вәкилләре укый, шунысы мөһим. Аларның күбесе татар телендә аралаша. Күп милләтле, күп конфессияле, күп төрле. Булар барысы да Сакури урта мәктәбе турында. Ни өчен биредә яшь укытучылар шул кадәр күп һәм җирле үсеш ноктасында балалар ниләр өйрәнә? Бу хакта киләсе репортажда. Наш отряд. Друзья дороги. Наш девиз. Всегда вместе, всегда рядом. За безопасность всем отрядам. Лоеш районының Державин исемендәге Сакури урта мәктәбе укучылары юлда йөри кагыйдәләрен яхшы белә. Чөнки мәктәп федераль трасса янында урнашкан. Яшь хәрәкәт инспекторлары отряды түгәрәге күп төрле җиңүләргә ирешкән, ә монысы чираттагы бүләк. Яңа велосипед. Шулай ук мәктәптә спортка аеруча әһәмият бирелә. Малайларның тренировкалары чын футболистларныкы кебек үтә. Мәктәптә уку рус телендә алып барыла. Биредә 7 төрле милләт вәкилләре укый, һәм күбесе татар телендә сөйләшә. Тагын бер әйбергә игътибар иттек әле. Күпчелек укытучылар яшьләр. Үсеш ноктасы проекты ярдәмендә тормыш иминлеге нигезләре кабинетларына тренажерлар, реквизитлар кайтарылды. Алар ярдәмендә тормыш иминлеге нигезләре предметы буенча олимпиадаларга әзерләнү тагын да нәтиҗәлерәк булыр диләр. Өстәмә белем бирү педагогы Павел Булкин күптән үземне яңа өлкәдә сынап карыйсы килә иде ди. Үсеш ноктасы программасы моны бушлай эшләү мөмкинлеге бирде. Детям интересно в плане того, что это все новое, все неизвестно. Балаларга бу яңалык, билгесезлек, үз кулың белән түгел, ә ниндидер технологиялар ярдәмендә эшләргә кирәкле әйберләр. Әлегә алар укытучы кебек үк бу технологияларга гаҗәпләнеп карыйлар. Смотрят на это с удивленными глазами. Шахмат балаларга математиканы өйрәнү өчен кирәк, чөнки ул логик фикерләүне, хәтерне яхшыртырга ярдәм итә. Укучылар яңа шахмат зонасын югары бәяләде. 6-нчы сыйныф укучысы Закир Тахиров түгәрәкләрнең башлануын зарыгып көтә, чөнки анда роботлар булачак. С ранних лет мы с моим другом... Кечкенә чактан ук без дустым белән хәрби техника модельләрен җыярга, буярга ярата идек. Чөнки алар чын танкларның кечерәйтелгән модельләре. Робототехника әлеге машиналарны хәрәкәткә китерә. Бу тагын да кызыграк. Это еще более интереснее. Сакури мәктәбе директоры Гөлнур Габдуллина проект өстәмә белем бирү чыганагы гына түгел, укытучыларга дәрес бирү өчен кызыклы мәгълүмат алу чыганагы да булып тора ди. Безнең укучыларыбыз менә хәзер дәресләре бетүгә, алар инде бераз гына ял итеп алалар да мәктәпкә куанып киләләр. Һәм төштән соң безнең мәктәп менә шушы үсеш ноктасы проектлар кысаларында үтә торган түгәрәкләрдә бик теләп катнашалар. Аларны хәтта мәктәптә менә укытучылар инде озатып кайтарып та җибәрә алмыйлар. Үсеш ноктасы үзәкләренең төп бурычы шәһәр һәм авыл мәктәпләре укучылары арасында аерманы бетерү. Үз эшләренең профессионаллары укытучылар ярдәмендә һичшиксез максатка ирешеп булачак. Акча сорамый, акчаны үзе эшли торган мәктәп. Анда юк диярсезме? Бар. Арча районында яңа директор мәктәп тормышына яңа сулыш өргән. Укыту бинасы районда иң яхшысы. Аның белән хәтта республикада горурлана. Укучылары төрле олимпиада һәм бәйге призерлары, укытучылары бик теләп яңа технологияләрне һәм методикаларны өйрәнә. Мәктәпнең берничә филиалы бар, аларның һәрберсе балаларга барлык мөмкин булган шартлар тудырган. Үрнәк авылындагы лесхоз мәктәбе дә үрнәк. Мәктәп каршында үсеш ноктасы ачылу зур бүләк булды. Биредәге заманча җиһазлар балаларга уңышлы гына укырга мөмкинлек бирә. Бу исә аларга илебезнең иң яхшы вузларына керергә дә ярдәм итәчәк. Арча балалары нәрсә турында хыяллана һәм әлеге хыяллар
балалар ничек чынга аша? Булар турында сюжетыбызда. Арча районы Яңа Кенәр авылы мәктәбе директоры Әгъзәм Гайфуллин көндә бер сукмак буйлап атлый. Беренче караштан бу бинаны мәктәп дип әйтеп булмый, иксез-чиксез хан сарае диярсең. Эш сәгате яңалыклардан, укытучылар белән киңәшмәдә эш тәртибен барлап чыгудан башлана. Эше барның ашы барды татар халык мәкале. Директор булып эшли башлаганнан соң Әгъзәм Гайфуллин иң беренче булып финанс ягын җайлаштырган, яшелчәләр үстерергә җир эзләп тапкан. Укучылар ярдәмендә мәктәп үзен ел буена җитәрлек яшелчәләр белән тәэмин итә. Артык калганын саталар. Шул рәвешле узган елны гына мәктәп 300 мең акча эшләгән. Директор ашауга бик зур игътибар бирә. Балалар мәктәпкә иртүк килә. Пешечләр сәгать 6-дан ук эшли башлыйлар. Балалар килгәнче тәмле күмәчләр, пицца пешереп куялар. Яшь организм бит. Балалар ашый-ашый үсәләр ди. Ират җитәкче инде ул. Ират җитәкче бик без аның менә бик хөрмәт иткән сыйфатлары инде ул. Иң беренче ул бик кешелекле. Ул килгәннән соң мәктәп яңа сулыш белән эшли башлады. Мәктәпнең үсеш ноктасы проектына эләгүе өчен бәхет дип саный Әгъзәм Гайфуллин. Бу балаларга мәктәп программасыннан кала кирәкле заманча белем бирү бит. Балалар яңа мәгълүматны тиз утып алалар. Информатика дәресләре хәзер алар өчен тагын да кызыклырак. Кызларның иң яраткан дәресләре технология, чөнки дәресләр китап укып үтми, практик өлеше дә күп. Бүгенге дәрестә кызлар алъяпкыч тегәргә өйрәнәләр. Малайлар хезмәт дәресе башланганын түземсезлек белән көтә. Аларның тизрәк роботлар җыясылары килә. Үсеш ноктасы Әгъзәм Гайфуллинның күптәнге хыялын чынга ашырды. Мәктәптә уен бүлмәсе булдырылды. Менә без шахмат әйтәбез, шахмат үрәгенә язылган балаларга менә дигән бүлмә. Миләүшә Аксакова мәктәпне бетергәч кая укырга керермен дип баш ватмый. Ул инде профессиясын күптән сайлаган. Бу җаваплы эштә тормыш иминлеге нигезләре дәресе укытучысы Фәрис Габдрахмановның өлеше зур. Мин мондай оборудование кайтканга бик шатмын. Мин әнием кебек үк балалар табибы булырга телим. Укытучы Вәис Вакасович минем теләгән һөнәремне сайлаганда ярдәм итте. Чөнки ул тормыш иминлеге нигезләре дәресләрен бик кызыклы алып бара һәм без шушы җиһазлар белән практика алабыз. Әгъзәм Гайфуллин җитәкчелегендә мәктәп 4 ел эчендә шактый үзгәрешләр кичергән. Без кабаттан мәктәп гөрләп яшәсен өчен аның башлыгында талантлы җитәкче булырга тиеш дигән фикергә килдек. Әгъзәм Гайфуллинны балаларның укуга кызыксынулары булмавы борчый. Үсеш ноктасы бу мәсьәләне чишү буенча иң яхшы ысул дип саный ул. Республикада менә шушындый әйбер барлыкка килү укытучыларга өстәмә эш түгел, бәлки балаларга куаныч. Балаларның инде кызыксындыру чарасы булып тора. Балаларны бүген кызыксындырмыйча белемгә тартып булмый. Аны кызыксындыру өчен менә бүгенге яңа технологиялар кирәк була. Һәм менә шушы технологиялар бүгенге көндә безнең мәктәпкә килде. Хезмәтенә күрә хөрмәте диләр бит. Югары уку йортын тәмамлап кына профессионал булып булмый. Тырыш булырга, эшеңне чын күңелдән яратырга кирәк. Үсеш ноктасын ачу Ресхоз мәктәбе өчен дә чын бүләк. 3D принтер, квадрокоптер, мондай яңалыклар турында алар хыяллана гына идек диләр. Россияның һәм Татарстанның иң яхшы мәктәпләре исемлегенә кергән мәктәп бу мөмкинлекне тулысынча куллана. Технология укытучысы Гөлүсә Садыкова Чаллының технопаркына укырга бик теләп бардым ди. Андагы алган белемнәрне ул югары бәяли. Хәзерге көндә менә шушы Чаллыда өйрәнгән бар нәрсәне без үзебезнең эшебездә кулланырга тырышабыз. Чөнки бу укучылар өчен генә түгел, без укытучылар өчен дә яңалык, без балалар белән бергә шушы яңа технологияларны өйрәнәбез. Робототехника түгәрәгенә йөрүчеләр арасында иң куанган укучы Данияр Ахмед Шындырмагайын. Аның хобби робототехника. Мин моңа кадәр робототехника кружокка Арчага ярдәм. Хәзер барлык кирәк әйберләр мәктәптә бар. Мин моңа бик шат. Дәрес вакытында мин укытучыма һәм классташларыма ярдәм итәм. Күзләр күңел көзгесе. Бу балаларның күзләре яна. Шуңа күрә хәзердән үк программаны уңышлы дип нәтиҗә ясап була. Без сездән белем дөньясы турында комментарийлар көтеп калабыз. Белем көндәлек вак-төяк тәҗрибәләрдән гыйбарәт дип әйтә иде публицист һәм тәнкыйтьче Дмитрий Писарев. Без үзебез инанып кайттык. Белем алу өчен барлык шартлар да булдырылган мәктәптә балалар бик теләп укый. Һәм алар үзләрен яратып укыткан мугаллимнәренә чиксез рәхмәтле. Сезнең мәктәпләрегездә дә гел белем бәйрәме булсын.